Элекке елларда Урмайга килеп мәдәният йорты янына барып туктауга, башына каракүл папахасын киеп, колачын җәеп Фәрит килеп чыгар иде. Нәкъ үзләренчә, ничек килеп еттегез дип хәл-әхвәл сорашыр иде. Юк. Быел ул юк. Мәдәният йортыгына түгел, авыл урамнары да нәүмизләнеп, моңсуланып калган кебек. Мин аны һәрвакыт сагынып торам, чөнки мондый кешеләр бик әз. Менә шулай итеп, теге җигереп җиргән, янып җиргән татар сәнгать турында андый кешеләр бик әз. Анда үрнәге бөтен эштә дә киңәшләшеп, җирдерик, ул миңа барадыр. Мәдәният йортында фестиваль башланганчы Фәритнең дуслары һәм якыннары авыл зиратына барып, мәрхүмнең каберендә аның рухына багышлап дуга кылдылар. Алар белән бергә Фәритнең әнисе 25 яшендә тол калып, бер ялгызы 3 бала үстергән Зәйнәп апа да барды. Бер дә истән тыкмый. Җиклаган вакытта гына берсе. Как уяндым, кылт килеп төшә. Бер дә тыкмый. Тыга торган бала булмады бит ул. Бик рәхимле бала булды, бик яхшы булды. Авыл мәдәният йортының күргәзмәләр залында Фәрит истәлегенә багышлап, аның шәхси әйберләреннән торган экспозицияда эшләп куйганнар. Искә төшәндә көндәлек бер унытып торырга да юк. Эшкә килсәң, ел күз алдында, игә катамда сәгать 6 тула да Фәритнең юклыгы күренә. Кайтмый, ишекне бикләп керәбез. Көндә шул хәлдәбез. Бик авырынды. Илдә генә түгел, дөньядагы вазгыять үзгәрү сәбәпле башта быелгы фестивальне уздырмаска кирәк дигүчләр дә була. Дөрес, ул быел яңача онлайн форматта үтте һәм туры эфирда алып барылды. Концерт залында бер генә тамашачы да юк. Уздырмаска да күп кеше килеп чыкты безгә уздырмагыз дип. Без үзебезнекендә тордык, потому что Фәрит Фәритнең истәлеге, Фәритнең ише аны туктатырга ярамый иде. Быел обязательно үткәрергә дип без аны шундый нәтиҗәгә килдек, үткәрергә ничек булса да. Уздырырга ярдәм итте федераль татар автономиясе безгә. Без Фәрит грант алган булган, җиңчеккан булган грант безгә грант бирде. Шул грант белән гына дигән алхамдулилlah үткәрәбез. Елдагыча быелгы фестивальгә дә катнашырга теләүчеләр байтак булган. Илебезнең 24 төбәгеннән 80 коллектив, 150 җырчы үз чыгышларын тәкъдим иткән. Гала концертта катнашу хукукына ия булучылар арасында Чаллыдан Мәрьям исемле яшь җырчы да бар иде. Чабаксар шәһәренең халыклар дуслыгы йорты каршында эшләүче Ялкын фольклор ансамбленең бу фестивальдә инде беренче катнашуына түгел. Күбрәк халык җырлары, әти җырлаган җырларны җырлыйбыз, искә төшереп. Халыкара дәрәҗәгә чыккан бу бәйгегә катнашырга Төрекмәнстаннан кадәр килгәннәр. Гран-прины 5 төрле номинациядә аерым җырчылар да, коллективлар да һәм халык уен коралларында уйнаучылар да лаек булды. Чуашстаннан Рамисафин татарлар.